Хәзер инде безнең хөрмәтле хатын-кызларыбыз башкаруында кисә алар Рыскай авылында замана өләсәйләре командаһы сыгыш ясап килде. Һәм бүген һезне байрам белән тәбрикләп, һезнең өчен йырын фәкать хатын-кызлар һезнең өчен башкара. Әйдәгез өләсәйләр. Кисәгә Рыскай авылында бик күңелле кисә үткәйне. Жюриның кызу бәхәсләшкәннән һоң ике командага дуслык еңде. Һәм безнең замана өләсәйләре заман башка, зам башка дигәндәй заманага яраклашкандарын тагы бер исбат иттеләр алар.